Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Газ шортлаудан зыян күрүчеләр тернәкләнә башлады. Исегезгә төшерәбез, шортлау нәтиҗәсендә 4 кеше зыян күргән. Алар арасында абыйлы инеле 2 туган да бар. Йөклелек һәм COVID-19 авыруы туачак баланы ничек саклап калырга? Татар драма театры Кабат шәһәрләрне сөендерә. Театр труппасы Капка спектакленә әзерләнә. Газ шортлаудан зыян күрүчеләр тернәкләнә башлады. Исегезгә төшерәбез, шортлау нәтиҗәсендә 4 кеше зыян күргән. Алар арасында абыйлы инеле 2 туган да бар. 11 яшьлек бала һәм 17 яшьлек яшүсмер. Кешесен Кама балалар медицина үзәгеннән чыгардылар инде. Зурысы республика клиник хастаханәсендә табиблар күзәтү астында кала. 11 яшьлек Артем канәгатьләнерлек хәлдә дип хәбәр иттеләр табиблар. Хәзерге вакытта аңа стационарда дәвалану таләп ителми, әмма ата-анасына улын карау буенча киңәшләр бирелгән. Артем белән бүген күрешкәндә, Артемның яфәтендә дигәндә инде беренче тапкыр елмаюын күрдем. Бик шат булдым аның күтәренке күңеленә. Аллага шөкер, өйгә озатып җибәрдек, хәле әйбәт. Артемның 17 яшьлек абыйсы Казанның республика клиник хастаханәсендә табиблар күзәтү астында кала. Малайларның әтисе сөйләвенчә, яшүсмер инде үз хәленә килә башлаган. Ата-аналар даими рәвештә улы һәм аның табиблары белән элемтәгә керә. Бүген ашаганым перетерт кичердергәннәр инде аңа. Аңында Аллага шөкер инде. Бүген иртәгә ала бирсә, реанимациядән соң возможно чыгардылар. Шулай күнләп торабыз. Республика хөкүмәте шартлаудан зыян күрүчеләргә ярдәм итү чараларын билгеләде. Сәламәтлеккә зыян килгән кешеләргә авырлык дәрәҗәсенә карап 100 меңнән 300 мең сумга кадәр акча түләячәкләр. Һәлак булган чалалар гаиләсенә 1 миллион сум акча күчерелгән инде. Моннан тыш чалалар өчен 10 мең сум күләмендә бер тапкыр бирелә торган түләүләр, шулай ук югалган мөлкәтне компенсацияләү каралган. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Айдар Мусин, Ленар Султанов, яңалыклар. Үзең өчен генә җаваплы булганда авырып китү бер хәл, ә менә бер үк вакытта ана һәм бала гомере куркыныч астына куелганда хәл бөтенләй икенче. Кызганычка каршы бу очракта ковид бигрәк тә куркыныч. Табиблар реанимациядә авыручы йөкле хатын-кызларын санын артуга борчыла. Туачак баланы ничек саклап калырга? Лилия Гатина материалында. Стандартное першение в горле, легкое повышение температуры, при которых обычно мы не обращаемся к врачам, не привыкли бить тревогу. В этом, наверное, коварность вот этой болезни. Бу гадәти солкын тию дип уйлап Наталья Алюхина табибларга мөрәҗәгать итми, әмма соңрак аның хәле күпкә начарлана. Табиблар шолылының үпкәләре 10%-ка зарарлануын ачыклый һәм COVID-19 диагнозын куя. Нәтиҗәдә пациентны йөклелекнең 27-нче атнасында Казан шәһәренең республика клиник хастаханәсенә күчерәләр. Анда ул тулы дәвалану курсын узган. Как все люди, старались ограничиваться в каких-то контактах, но тем не менее жизнь-то продолжается, детки ходят в садик, в школу, вот, и поэтому, видимо, где-то произошло заражение. Через пару дней, я предприняла какие-то там действия. Я не сразу сообщила, признаюсь, в своей акушерке. Нужно очень срочно обращаться к врачам. Только благодаря этому я, в общем-то, обратилась в инфекционную больницу. Йөкле хатын-кызларда коронавирус катлаулырак узама. Әлбәттә, ди табиблар, бөерләр, бауыр һәм йөрәк кан тамырлары системасы авырлы вакытта көчле йөкләнеш кичерә. Вирус хәлне катлауландыра гына. Шуңа күрә табиблар йөклелеккә кадәр 3 ай эчендә барлык тикшерүләрне узарга, яңа коронавирус инфекциясеннән прививка ясатырга һәм шуннан соң гына йөклелекне планлаштырырга киңәш итә. Действительно, вакцина предупреждает от инфекции. Действительно, в этом случае осложнений беременности меньше. И пока мы наблюдаем за этими детьми, мамах которых вакцинировали, и они не отличаются от здоровых детей. Если мама не вакцинировалась, эта инфекция остается дремлющей в организме матери.
COVID-19 белән авырып терелгән йөкле хатын-кызларга 6 айдан соң 2 компонентлы спутник V препаратын ясатырга киңәш ителә. Тик бу табиблар рөхсәте белән генә эшләнергә тиеш. Наталья Алюхинага килгәндә, ул үзе өчен прививка ясатыргамы, юкмы дигән сорауга җавап бирде. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 174 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 25 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 27 октябрь көнне Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 30,057 очрагы билгеле. Аларның 24878 терелгән, 130-ы узган тәүлектә. Татар драма театры Кобат шәһәрләрне сөендерә. Театр труппасы Айгөл Әхмәтгалиева әсәре буенча куелган Капка спектакленә әзерләнә. Тулырак Лилия Гатина материалында. Эй, Нәҗибәкәем, әйбәт булды әле безгә килүең. Өйгә җан кіріп китте. Касыйм абый йокламакчы ахыры. Йокласын. Утырмага кунак кызлары көндә килми. Капка драмасын язу өчен илһам чыннан да ташландык Капка күргәннән соң килә. Сценарий авторы Айгөл Әхмәтгалиева Яшел Үзәннән ерак түгел ташландык авыл урамнары буйлап йөргәндә, андагы пейзаж язучы өчен уйланырга сәбәп була. Әсәрнең нигезенә бер караганда гади, ләкин улы хакыйкатьне салырга тырыштым. Кеше ни өчен яши бу җирдә? Яшәүнең мәгънәсе нәрсә? Һәм үзе артыннан ул нәрсә калдыра? Телен, динен, милләтен хөрмәт иткән нәсел калдыра аламы? Һәм үзенең ни өчен яшәгәнен аңлый аламы? Пьесаның нигезендә әнә шушы сорауларга җавап эзләү ята. Спектакльнең барлык геройлары да чын тормыштан алынганы. Касыйм исемле ир гомернең соңгы елларын ерак Камчаткада уздыра. Үзенең сагынуларын ул әнисенең татар телендә язылган хатларында гына баса. Бик тирән эчтәлекле роль, чөнки бу тормышның авырлыкларын күреп яшәгән кеше инде. Алла сакласын, менә бу кеше күргәнне безгә күрергә язмасын дигәндәй. Бер кешегә дә күрергә язмасын. Андый тормышны инде, авыр тормыш. Үземнең образы буенча инде төп геройның Касыймның Камчаткага киткәч, хәләл җифте түгел инде. Тормыш иптәше Катерина, столовыйда эшләүче, әзрәк кенә җилбәзәк дисәм дә җилбәзәк түгел инде. Әзрәк кенә урыс халкы бит инде ул открытая душа диләр. Шундый образ башкарга туры килде. Яңа спектакльдә барлыгы 10-га якын актер катнашачак. Хәзерге вакытта репетициялар кызганнан-кыза бара. Сәхнәдә инде беренче декорациялар барлыкка килә башлаган. Спектакль татар телен саклау һәм үстерү буенча Татарстан президенты каршындагы комиссия һәм республиканың театр эшлеклекләре берлеге грантына куелган. Чаллылар премьераны 29 һәм 30 октябрьдә карый алачак. Әйтергә кирәк, Капка спектакле туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган. Театрга кергәндә QR-кодлар кирәкми. Оештыручылар битлекләрдә булу һәм дистанцияны үтәүне сорый. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Мин сезнең исегезгә төшерәм. Шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Безнең алда иммунитетны ныгыту проблемасы тора. Вакцина ясатырга ашыгыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Только с 26 по 31 октября выставка продажи белорусской обуви из натуральной кожи. Мужские и женские коллекции осень-зима. Ждем вас в выставочном центре «Экспо-Кама». Школа Сахаджи-йоги приглашает на бесплатные занятия. Пробуждение духовной энергии кундалини, диагностика и балансирование своих энергетических центров, обучение медитации. Автозаводский проспект 2202. За ДК КамАЗ.